Габдулла Тукай, Карлыгач. Күптән түгел безнең тәрәзә капкачын оя итте минем сөйгән карлыгачым. Ул көн буе авызы берлән балчык ташый. Балчык берлән матур итеп оя ясый. Күп эшләде иренмичә, бара-бара чыгарды ул матур-матур баллар да. Ашыксалар карлыгачның баллары, чебен-черки тотып кайта аналары. Карлыгачым ямьсез озын кара төндә, каты йоклый оясында, алмый тында. Бер канатының астына тыга башын, уянмый ул, бөтен кеше тавышлансын. Күк күкрәсен, ялтыр-йолтыр итсен яшен. Төн буена нинди каты җил исмәсен. Ни булса да барыбер аның өчен. Уянмый ул, селкетми дә борын өчен.